бәйрәмне каршылап. Без бүген агачлар утырттык. Шәһәр халкы 9 майга әзерләнә. Бөек җиңүне олылап каршы алабыз. Төп бәйрәм чаралары җиңү монументы тирәсендә узачак. 9 майда Түбән Камада нинди бәйрәм чаралары узачак? Үлемсез полк хәтер сагында. Шәһәр халкы яу кырында ятып калган туганнарының истәлекле фотосүрәтләре белән урамга чыгарга әзерләнә. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. 9 май якынлаша. Ул барыбыз өчен дә дулкынландыргыч, моңсу күз яшьле бәйрәм. Чөнки Бөек Ватан сугышы илебездә һәр гаиләнең ишеген каккан рәхимсез сугыш. Быел без Бөек җиңүнең 72 еллыгын билгеләп үтәбез. Шәһәр халкы бәйрәмгә ничек әзерләнә? Илнар Нурәхмәтов сөйләр. Илешинче балалар бакчасы сугыш ветераннары тыл хезмәтчәннәре өчен бәйрәм ясарга булалар. Нәниләр аларга җырлар җырлап, шигырьләр укып, бүләкләр әзерләп куя. Нәйлә апа быел 89 яшын тутыра. Һәм яш буынның мондый шартларда үсүенә ул бик шат. Үз балачагын искә дә төшерәсе килми ди ул. Аш яшадык инде. Моның хәтле ипине капса, озак шәйнәргә безгә ашарга юк. Менә хәзер магазинга кергәчтен, ул вакытта җыладык юк дип. Магазинга кергәч бөтен нәрсә бар дип тагы яш түгәбез. Вот рәхәт җан әйтәм, рәхәт. Ипиләр бар, майда бар, катык та бар. Рәхәт икән дип. Менә шушылай инде, җыламыйча şey булмады ул сугыш вакытында. Һаман яшисе килә. Рәхмәт сезгә. Булуыгызга картлык көнемдә шушы урынга килеп эләгүемә. Бәйрәмгә шәһәрдә үзгәрә, урамнарда тематик баннерлар эленә, чәчәкләр утыртыла. Шәһәрне җыештыруда төрле оешма хезмәткәрләре катнаша. Шулай Мунча ташы театры артистлары да әлеге эшкә үз өлешләрен кертергә булалар, күмәкләп өмәгә чыгалар. Үзебезнең территорияны былтыр да ясадык, субботник быел да ясыйбыз. Чистат тас киләбез бит, иҗат кешеләре безнең баскыч төбенә үк чиста булырга тиеш. Һәм инде иҗатыбыз да чиста булырга тиеш. Шуңа күрә менә бөтен коллектив белән җыелдык. Күн матур, кичә яңгырдан соң свежий җыештырабыз. Әйе, тем более 9 май җитә, безнең зур бәйрәм. Һәм инде шушы 9 майга бәйрәменә кичкенә булса да бүләк. Әйе, без үзебезнең шәһәрне яратабыз. Ә менә бөтен дөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлеге вәкилләре үз аллеяларын булдырырга булалар. Бүген алар каен агачлары утырталар. Бу эшне башкарырга аларга педагогия көлияте студентлары да булышты. Шәһәр без матурларга, чистартырга, һәм шулай ук тиздән безне 9 май җиңү бәйрәме. Шул бәйрәмгә дә Түбән Кама калабыз матур айсын өчен без бүген агачлар утырттык. Агач утыртмый, бакча булмый дип әйткәннәр. Чыннан да ул шулай. Менә бу бу яктан караганда бакча дип без үзебезнең шәһәребезне атыйбыз. Безнең шәһәребез һәр вакытта алма бакчасыдай гөрләп чәчәк атсын, шаулап торсын. Ул безнең киләчәк буыныбызга да үзебезгә дә матурлык, гүзәллек дөньясына әверелсен иде. Бәйрәмгә үз өлешен яш үсмерләр клублары һәм 31 мәктәптә кертә. Волонтерлар, укытучылар һәм укучылар барлыгы 200-гә якын кеше нефтехимик паркында зур флешмоб үткәрәләр. Бәйрәмнең кульминациясы булып «Горурланабыз» сүзен язу була. Ничек килеп чыкканын махсус квадрокоптер төшергән кадрлардан күреп була. Илнар Нурәхмәтов, Наталья Лушникова, Максим Липин, НТР яңалыклары. Иртәгәдән шәһәр һәм район мәктәпләрендә дә ветераннарны хөрмәтләү чаралары башлана. Өлкәннәр өчен концерт программалары һәм чәй табыны әзерләнә. Шулай ук татлы бүләкләр дә таратылачак. Бәйрәмгә килә алмаучыларның өйләренә барачаклар. 16-нчы мәктәп кунакларны кабул итәргә тулысынча әзер. Тәнәвес вакытында укучылар кабинетларны, коридорларны чәчәкләр белән бизиләр, плакатлар ясыйлар, шарлар кабарталар. Актлар залында исә егетләр һәм кызлар ветераннар өчен концерт номерларын кабатлыйлар. Кыскасы, бар җирдә дә бәйрәм рухы сизелә. Күрше кабинетта гына кызлар бәйрәм открыткаларына котлау сүзләре яза. Аларны укучылар үз куллары белән ясаганнар. Тәбриктәүләр дә күңел түреннән. Безнең мәктәп укучылары, ветераннарыбызны каршы алу өчен зур эш алып баралар. Бәйрәм концертын әзерләделәр.
Ашхана нәм атурлыйлар без иле. Кадерле ветераннарыбыз, сезне шын күңелдән киләчәк бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, ак бәхетләр, шатлык теләп калабыз. Ашханада исә пишекчеләр бәйрәм табынын корырга әзерләнә. Иртәгәдән Түбән Каманың барлык уку йортлары дәрәҗәле кунакларны кабул итәчәкләр. Меню инде төзелгән. Беренчегә инде салат столичный аларныкы булачак. Беренче блюдога инде булачак аларса. Тукмач ашы, тавык ите белән. Аннары котлет була инде, ул атала особый дип. Каравылдай воткасы, эч пышмак, дөкет, чәй, конфетлер и апельсин белән алма. Елына бер килә торган бәйрәм белән аларны котлыйбыз. 9 май көне төп бәйрәм чаралары Җиңү монументы тирәсендә узачак. Монда иртәнге сәгатьләрдән алып көн дәвамында яш гвардияшылар почетлы караул торачак. Бәйрәм митингы исә унда башланып, соңыннан солдатларны 1 минут тынлык белән искә алачаклар. Хәзер Җиңү монументы тирәсендә көн дә репетициялар уза. Быел 9 майга багышланган парадта 1000-гә якын кеше катнашачак. Булар мәктәп укучылары, югары һәм урта һөнәри уку йорты студентлары, полиция хезмәткәрләре, янгын сакчылары. Кыскасы, бәйрәмгә әзерлек тулы куәттә бара. Бәйрәм парадын ачуда катнашуларына Түбән Кама яшьләре зур горурлык хисе кичерә. 9 май уртак бәйрәмебез диялар. Минем бабайым сугышта катнашты һәм күп медальләр кайтты. Мин үземдә беренче тапкыр парадта катнашам. Миңа бик горурланам мине чакырган өчен. Әзерләнеп бик кату бара. Без безнең бабаларыбыз, әбиләребез, бөек ватан сугыш кешеләрен бик хөрмәтлибез. Без алар бик каты яратабыз. Хөрмәтле ветераннарга исәнлек, саулык телибез. 9 майның төп кульминациясе бәйрәм салюты. Тик моңа кадәр шәһәрдәшләр өчен тагын бер бүләк әзерләнә. Кичке 9-да Җиңү монументы тирәсендә шәмнәрдән бәйрәм котлавы язылачак. Гүлия Нигматуллина, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары. Үлемсез полк акциясы 9 май бәйрәменең тагын бер күркәм традицияләренең берсе. Бәйрәм көнне халык сугышта катнашкан әби бабаларының туганнарының истәлекле фотосүрәтләре белән урамга чыга. Быелгы чарада 25 меңгә якын кеше катнашыр дип көтелә. Колонна шәһәр музейыннан башлап, Химиклар проспекты октябрьнең 50 еллыгы урамнары буйлап Җиңү монументына кадәр барачак. Йөреш көндезге 3-тә башлана. Район халкы исә Җиңү көнен зурлап 8 май көнне үткәрәчәкләр. Бәйрәм митингы Җиңү монументлары тирәсендә үтәчәк. Бүгенгә менә шулар, якынлашып килүче 9 май белән сезне, Түбән Камлылар. Алда сезне 4 көн ял көтә. Яңалыклар тапшыру бәйрәм көнне бөек Җиңүгә багышланган махсус чыгарылыш әзерли. 9 май көнне безне кичке 6-да карамый калмагыз. Исән, имен булагыз. Алтынчы майда Түбән Камда болытлы көн, яңгыр көтелә. Көндез 8, төндә 4 градусқа кадәр жылы булачак. Жел көнбатыштан секундына 4 метр тизлеккә кадәр. Ялларга да яңгырлы салкын көннәр фаразлы синоптиклар. Термометр баганасы плюс 7-8 градусны күрсәтәчәк. Төндә кырау төшү көтелә. Thank you.